Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез ничек яши, ниләр белән кызыксына, аларны нәрсә борчый? Буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Роберт Миңнуллин. 20 yaşımda Kozan'a geldim üniversiteye okurga. Anda indi stüdyen şaqta indi ciddi şairler bilen aralaşıp bizim kalemdaşlar, sabakdaşlar bilen anda indi akırınap şol edebiyatga sınlap da kirip gitkenimni anladım. Шишмә ерак заманнар истәлеге. Җәйнең иң күркәм көннәренең берсендә Башкортстан Республикасының Кушнаренко районында 400 еллык тарихы булган Гомер авылында күркәм вакыйга уза. Ул да булса Шишмә ачылу чарасы. Татарстан Алтай маршруты буенча ат чабышы Себердә. Иссегә дә, суыкка да күзәт торган атлар инде. Алар яңгыр явып китсә дә, аларның тегеттәннәре бик юшәми, җоннары гына. Габделәхәт Хакимов турында истәлекләр. Менә бу кызга инде безнең истәлек безнең өчен әти сколлары белән эшләде менә бу кызга. Иске булса да безне ташламабыз. Татарстан Республикасының халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Роберт Миңнуллинның тууына 75 ел. 70-тән артык китап, дистәләрчә җыр авторы Дәүләт Советында эшләгәндә дә татар әдәбиятын, татар мөхитен саклауга гаять зур өлеш керткән шәхес. Бу көннәрдә татар җәмәгатьчелеге аның Казанның Тынычлык бистәсе зиратында урнашкан каберенә зират кылды. Бүген Шәхесләр сәхифәсендә Роберт Миңнуллинны искә алырбыз. Мин барсында күреп торам. Барсында біліп тұрам. Мыйығы астынан ғына елмайып, күліп тұрам. Мыйық астынан тыйнақ қына елмайуы, жылы салмақ тауышы, шаянлығы сағындырған. Неше буын бала аның ижатын оқып өсті. Өлкәннәр өчен язган шигырьләрендә лирика көчле булса, сабыйлар белән алар телендә сөйләште. Безнең авыл зоопаркы, Энекәш кирәк миңа китаплары республика конкурсларында җиңү яулый. Дөньядагы иң зур алма китабы өчен Ганс Христиан Андерсон исемендәге мактаулы дипломга лаек. Ә инде Күчтәнәш китабы өчен Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе була. Балалар өчен иҗат итүнең үзенең бер тәме бар, аны балалар өчен язмаган кеше алмый алмый. Ләкин шагыйрьнең күңеле ул галәм кебек бит. Анда барсы да сыя. Анда шатлык, борчылу, елау, көлү, бөтенесе дә уйланулар, фикерләүләр, бөтенесе дә шагыйрьнең күңеленә сыйган. Шуны шигырь итеп укучыга җиткерәсе генә бар. Шагыйрьнең бурычы да шунда инде ул укучының күңеленә барып җитәрлек юллар булырга тиеш. Кайтсам әгәр авылыма. Татарстан Республикасының халык шагыйре, күренекле җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллин 1948 елның 1 августында Башкортстанның Илеш районы Нәҗәдә авылында туа. Мәктәптә үк шигырьләр яза башлый һәм әдәбиятка мәхәббәт аны 20 яшендә Казанга алып килә. Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлеген тәмамлаган. Телевидениедә, газет-журналларда эшли, Татарстан Республикасы Дәүләт Советында депутат була. Кайда хезмәт куйса да, һәр вакыт татар теле проблемасы борчый аны. İctimai кимчелекләр борчый. Халкыбызның сүлпәнлеге, битарафлыгы, ниндидер куллык психологиясының һаман бетмәүе борчый. Бик авыр процесслар бара. Ул тел мәсьәләсе, милләтләрнең язмышы, үзебезнең иҗат кешеләренең шулай ук милләткә булган битарафлыгы, алар барсы да бергә җыелгач, әлбәттә күңелсез уйларга мәҗбүр итә. Борчылса бөтен күңеле белән борчылган, кешегә ачу сакламаган, эченә йотып барган ул. Тормышны, телне, милләтне, укучыларын ярата иде. Шуңа да соңгы елларда социаль челтәрләрдә үз битен булдырган, иҗатын сөючеләр белән аралашудан тәм тапкан. Көн кадагында торган һәр мәсьәләгә үз фикере бар иде. Аны шигырь юлларына салып укучысы белән бүлешеп барды. Еллар үтте, карыйм ул тинак булып күренсә дә, бигрәк тә соңгы дистә елларда милләт турында, тормыш турында иң саллы, иң тирән, иң кыю шигырьләрне язды һәм ул чыннан да милләтебезнең символына була торган шагыйрь булып арабыздан китте.
Роберт Миңнуллинның арабыздан китүенә дә инде 3 елдан артык вакыт үтте. Туына 75 ел булган көннәрдә татар җәмәгатьчелеге, дуслары, якыннары кабере янына җыелды. Чын татар интеллигенты ул шулай тыйнак кына һәм зур эшләр калдырып киткән кеше. Зур талантлар, алар тормышын ташлап китми. Алар безнең белән яши, аларның сүзләре, фикерләре, шигырьләре, алар безнең рухи дөньяның зур өлешен тотып торалар. Ул балаларның алар әдәбиятының үзен бер корифей дип әйтәбез инде, метро дип әйтгәндә. Татар дөньясы, татар исән булганда, аның иҗаты да исән булыр, шаулап яшәр. Балалар күңеленә юл табып иҗат иткән шәхес, шагыйрь. Шунда шушы Роберт Абинның шәхесе ул безне яшьләрне дә тәрбияләде. Ул киң кошлы шагыйрь иде. Әлбәттә, балалар шагыйре буларак ул дан алды, ат алды. Һәм бу бик зур мәртәбә. Чөнки менә әле дә Тукай белән бергә, Шәвкәт Галиевлар белән бергә балалар аны укый. Димәк, аның иҗаты киләчәккә бара. 2022 елда Роберт Миңнуллин яшәгән йортка истәлек тактасы куйдылар, төрле чаралар уздыралар. Республика балалар китапханәсенә дә аның исеме бирелде. Биредә Роберт Миңнуллинның 60-ка якын китабы бар. Гомумән балаларның китап белән мөнәсәбәтләре турында сөйләшә торган бер урынга әйләнергә тиештер дип уйлыйм. Менә бу бина, менә шушы китапханә. Ул гомере буе мәдәниятне, әдәбиятны, татар балалары дөньясын, гомумән балалар дөньясын алга этәргә дип яшәгән кеше. Әти үзе исән чакта бит инде һәр 5 ел сайын безнең өйдә юбилей белән яшәү башлана иде. Ул бер елга, бер ярты елга һәр хәлдә сузылган бер процесс иде ул. Бик якты хатирәләр булып истә калган ул чорлар. Бу әтисез уза торган беренче юбилей. Ул күңелсез уза торган беренче юбилей. Ул гомумән бәйрәм булмаган беренче юбилей. Роберт Миңнуллин иҗатында әнкәйләрне иң биек ноктага күтәргән шәхес. Туган ягын, сөн буйларын бөтен җаны тәне белән ярата иде ул. Ул ике республиканы аермады. Аңа Башкортстан, Татарстан исеме генә. Ул ике халык бер яңа менә шушы юлларны берләштереп йөрде инде ул. Ул менә Казан-Уфа юллары дигән аның китабы бар. Шул китабы буенча аңлап була инде, нинди теге туган ягыннан үзелә торган кеше булмады инде ул. Шул хәтле яратадыр. Кайтса үзгәреп китәдер, прямо шуннан кайткан шигырьләр туадыр. 70 яшьлек юбилеенда без бергәләп халыклар дуслыгы йортында Роберт Абинның Роберт Миңнуллинны халыклар укый дигән бер чара оештырган идек. Анда хәтта япон телендә, француз телендә, инглиз телендә шигырьләр укып, безгә мәгълүматлар җиткерделәр. Менә бу инде Роберт Абинның төрки халыклар әдәбиятында гына түгел, гомум дөнья әдәбиятында да үз урынын булдырганы турында сөйли. Беләсезме, ни эшләдек? Без ракета эшләдек. Роберт Миңнуллинның иҗаты бары тик яхшылыкка гына өйрәтә. Алар балаларны әхлаклы итеп тәрбияли. Шуңа да Роберт Миңнуллинның исемен мәңгеләштерү, балаларыбызга, яшүсмерләргә аның иҗатын җиткерү иң беренче чиратта безгә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Шишмәләр кечкенә генә булсалар да табигатькә җан кертүчеләр, елга, күл, инеш, диңгез һәм океаннарга тормыш өрә торган табигать байлыклары. Башкортстан Республикасының Кушнаренко районында урнашкан Гомәр авылында моны бик яхшы аңлыйлар. 21 сулыгы булган җирлектә ата-бабалары эчеп үскән шишмәләрнең берсенең тирә ягын төзекләндереп, шул хөрмәткә зур бәйрәм оештырдылар. Уфадагы хезмәттәшләребез бу җирлекнең тәмле суын татып кайттылар. Җәйнең иң күркәм көннәренең берсендә Башкортстан Республикасының Кушнаренко районында 400 еллык тарихы булган Гомәр авылында күркәм вакыйга уза. Ул да булса чишмә ачылу чарасы. Бу урыннар Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташның тамырлары белән бәйле урын буларак та шулай ук билгеле.
Кушнаренко районы Гомер авылында тантаналы рәвештә урындагы халык яратып суын эчкән чишмә буе төзекләндерелде. Авылдашлар шул хөрмәттән яңартылган чишмә буенда чарага җыелды. Әлег водопровод юк иде. Шуңа күрә шушы чишмә авыл халкын туйдырадыр. Гелгенә юл салып, юл тапалып, фләкләр белән су ташып, әнкәйләр көянтә белән төшәләр. Гомер иттек шушы чишмә белән. Һәр вакытта да Кушнаренкога килә торган идегез. Агыйдел буенда да, Чәрмәсән буенда да отырган чаклар булды. Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташның тамырлары шушы төбәктән булу сәбәпле, бала чакта бу җирлекнең суын ул еш эчкән. Шигърият сөючеләрнең балкыш клубы эшли. Шушы клубта без һәр вакыт нинди генә шигърият бәйрәмнәр үткәрмәдек. Серле шигърият иле, мәдәни шигърият иле аксакаллары. Безнең авылда бик күп чишмәләр ага. Бу чишмәләргә инде 400-дән артык ел тарихлары бар аларның. Шушы чишмәләрне башлап бит инде безнең килеп урнашкан гаиләләр башлап җибәргән. Рәдиф абый да шушы авылда карт әтиләре, нәниләренә кунакка килеп йөргән. Чишмә ачуда Казан кунаклары катнашуы чарага аеруча мәртәбә өстәде. Рәдиф ага балачак чишмәсе суын эчкәндә бераз моңсуланып та алды. Менә шын мәгънәсендә дуслык турында, туганлык турында, менә шу туган җиргә һәр вакыт тугры булу турында, димәк, ата-бабаларның васыятларына тугры булу турында уйланырга бүген форсат бар, җирлек бар. Һәм менә чишмә суы шуна телләрне ачып җибәрсен, күңелләрне ачсын. Әлеге бәйрәм Рәдиф Кашвулла улының бер туган абыйлары игезәкләр Рәшит һәм Рәфит Гатауллиннарның 85 еллык юбилейлары көнендә узды. Рәшит Гатауллин танылган татар шагыйре, журналист, узак еллар Кызыл таң газетасы хәбәрчесе булып эшли. Татарстан язучылары берлеге әгъзасы була. Чарада Рәфит Кашвулла улының кызы шагыйрә Ләйсән Якупова да катнашты. Минем әтием Рәфит Гатауллинга һәм аның игезәк туганы Рәшит Гатауллинга 85 яшь тулган булар иде. Алар Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Гаташның бер туган абыйлары, игезәк туганнар. Кызганычка каршы бүген алар арабызда юк, ләкин шушы бәйрәмнән аларның рухлары сөенәдер дип ышанасы килә. Тантанада Кушнаренко районы башлыгы Марат Әхмәдуллин, Татарстан язучылар берлеге рәисе урынбасары Илсер Ихсанова, шагыйрәләр Халисә Мөдәрисова һәм Дилә Булгакова, Татарстан радиосы хезмәткәре Дания Нәгыйм һәм башкалар катнашты. Чишмә ачу бәйрәменә Гомер авылында туып үсеп, бүгенге көндә Башкортстанның төрле төбәкләрендә яшәүчеләр дә кайткан иделәр. Шушы авылда 1000 кеше яшәгән заманында, 3 мәчете булган. Ул үзәге булып торган Ефәк юлының кешеләр ялга туктаганнар, дөяләр белән, атлар белән. Мәктәп бар иде элек, хәзер аның урында клуб бинасы. Мәктәп бетте. Башлангыч сыйныф укучыларын тараттылар. Заманда гөрләп торган Кушнаренко районы Гомер авылында бүгенге көндә 100-гә якын кеше яши. Мәктәбе һәм мәчете булмауга карамастан, авыл халкы дингә, мәгърифәткә һәм үз тамырларына тартыла. Онтылып барган чишмәләрне торгызып, зиратларны карап, мөселман бәйрәмнәрен зурлап яшыялар. Башкортстанның Кушнаренко районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Татарстан Алтай маршруты буенча ат чабышы Себердә. Иссегә дә, суыкка да күзәтеп торган атлар инде. Алар яңгыр явып китсә дә, аларның тәннәре бик юшәми, җоннары гына юшлана. Габделәхәт Хакимов турында истәлекләр. Менә бу кызгын инде безнең истәлек безнең өчен. Әтибез куллары белән эшләде менә бу кызгыны. Истә булса да безне ташлабыз. Уннан артык татар җирлеге 3100 чакрым. Тарихта беренче тапкыр Татарстан Алтай маршруты буенча ат чабышы уза. Себер җирлегендә аларны ничек каршы алдылар? Ярсулы, җиңүгә ашкынган катнашучыларның хис кичерешләре. Барысы хакында да киләсе видео язмада. Кала төсе ак муены югары чыдамлыгы. Бу атлар бер күрүдән үк игътибарны җәлеп итә. 24 июльдә татар токымлы 6 ат Казан ипподромыннан юлга чыга. 1000 чакрым арты караны үтеп, алар Себер җиренә килеп җитә. В каждом регионе нас встречают не только ведущие конники и представители
Татарстана, татарского народа. Ну и те люди, которым вообще приятно, которые ждут нас, встречают с разными костюмами, с национальными блюдами, с улыбками, желают нам всех успехов, хорошо дойти. Алтайга юнәлгән юлның тукталышлары Төмән өлкәсенең татар авылларында билгеләнгән. Кунакларны беренче булып Олы Акъяр авылы каршы ала. Этнопарктагы татар ишегалдының зур мәйданында халык көйләре яңгыраган шән бәйрәм узды. Бар тыныч менә. Тизияләнәләр инде кешегә. 400 еллык тарихы булган Имбай авылы җиренә татар токымлы ат беренче тапкыр аяк баса. Борынгы заманнардан авылда яшәгән җирле халыкның көнкүреш әйберләре, фотосурәтләр, мәчет, татар киемнәре һәм бизәнү әйберләре. Булар барысы да кунакларны Имбай авылы тарихы белән таныштырырга ярдәм итте. Таким значимым фактом является то, что Нигматулла Хаджи привез Имбаева священную реликвию мусульман, волос Мухаммада пророка. Татар атларының бөтен матурлыгын күрсәтү өчен авыл халкы өчен махсус ат чабышлары үткәрелде. Төмән өлкәсе чигендә Татарстан командасына Җайдак Ринат Насыйров та кушылды. Спорт стажы булган Җайдак буларак ул татар токымлы атына горурланып утыра. 11 көнне алар безнең Төмән өлкәсенә Екатеринбург ягыннан, шул яктан кирип, үзебезнең авыллар Акъяр ягыннан, аннары татарский подворье Черная речка килеп, анда танышып, аңлашып, нинди алар татар атлары, нинди аларның бүгенге родословныйларны, каян ни өчен алар бүгенге көнгә безгә бик якын, шул фикерләр белән безгә шулай кунаклар килделәр. Сез кадерле, мөхтәрәм туган кардәшләребез, яхшы йөзегез Татарстаннан. Татар атлары ел утырга кадәр дә барып җитте. Анда кунаклар тарихи урыннар белән танышты. Юл җиңел булмады, хәтта су аша да барырга туры килде. Выносливый инде. Иссегә дә, суыкка да түзәп торган атлар инде. Алар яңгыр явып китсә дә, аларның тегеттәннәре бик юшәми, җоннары гына юшләнә. Бүген Татарстан Республикасының 6 муниципаль районында татар токымлы атлар үрчетү эше бара. Татарской породы у нас разводят уже много и фермеров, и конезаводчиков. Их больше уже 15. Республика Татарстан выделяется субсидия на приобретение конематок, то есть получается 60/40. Также на содержание конематки в год мы выделяем до 20 тысяч. Акбарс, Теләшә, Татар, Талгын, Туган һәм Айран исемле атлар 25 августта Алтайның Маймы районында Алтай Евразия йөрәге истәлекле билгесе янында финиш ясый. Диана Бикмуллина, Рустам Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Яшьлегендә Бөек Ватан сугышында катнаша, олы яшьтә татар телен һәм динен саклау өчен көрәшә. Габделәхәт Хәкимовны аның кызлары шулай искә ала. Бу исем Пласт шәһәрендәге мәчет тарихы турында хикәячеләр тарафыннан да еш искә алына. Чиләбе өлкәсеннән хәбәрчебез Гөлдар Хафизова шахтада боралаучы булып эшләгән Пласт шәһәрендә татар телен, мәдәниятен, динне саклап калу өчен көрәшкән Бөек Ватан сугышы ветераны турында истәлекләр тыңлап кайтты. Менә бу кызгенде безнең истәлек безнең өчен. Әти скуллары белән эшләде менә бу кызгына. Менә бу буфет бар, шкаф бар, буфет дип әйтәйдек без аны. Вот. Аны да ташлаганбыз. Миңа 4 яшь, әти эшләгәндә. Мин дә алган булыштым. Бу безнең әтинең озакы костюмы инде. Без анда бер китеп куйдык, аның ул исән чакта алган медальләр. Икенче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, хәрби хезмәтләре өчен, Германияне җиңгән өчен медальләрен тагып кайта Габдуллахат Хәкимов сугыштан. Ә фронтка ул 19 яшендә 1941 елның августында алына. Сугышка алгач, алар нидә булганнар? Соловецкий монастырьда, школа юнг, менә шунда төшкәндә алар белән. Минем әтием. Сугыштагында бик авырыя. Аңа нитсәләргә, ул бик сөйләшмәйде безнең белән. Габдуллахат Хәкимов Төньяк флотының 9-нчы гвардия мина торпеда авиаполкының махсус җиһазлар буенча техник мастеры була. Алар Мурманск янында диңгез авиациясы самолетлары белән немец фашистларының хәрби корабларын һәм су асты көймәләрен юк иткәннәр. Механик спецоборудование менә монда язылган. Вот. И сохранились его документы, мне военкоматы все выдали. 1947 елда Пласт шәһәренә кайтып, шахтага бораулаучы булып эшкә керә. Тау осталары курсларын тамамлый.
Быраулаучыларның мастеры, смена мастеры булып 7 ел жер астында хезмәт куя. Инвалидлык буенча эштән китеп, балта устасы булып кешеләргә йорт җиһазлары ясый. Шәһәрдә милли мәдәниятне саклауны кайгырта, татар театры эшчәнлегенә актив ярдәм итә. 50 еллардан соң инде ул. Бу вакытта әле клубта бар, әле татар клубы да бар. Володарский клуб дигән исемдә бар иде шул. Клуб анда татарлар концертта куялар. Әмма 70нче елларда аны да ябалар. Роза Сафетова әтисенең яшьләрнең туган телне белмәү турында борчылуын, аларда милли рухның уянуын, туган мәдәнияткә кушылу, мәктәптә ана телен укыту һәм дин аша күрде дип искә ала. Шәһәр түрәләреннән килгән җавапларны да саклаган Бөек Ватан сугышы ветераны. Барсы да кирәге юк дип җавап биргәннәр. Аннан соң Просим нас не считаем возможным диктовать свою волю высшим местным органам власти. Да. И подменять их. В их решении вопросов написано. Вот Шеремет деген киши. Садиклары бар был группалар очып жерде. Перестройка 85-тегенә тималтонрак йөри башлады. Шуңа күрә бик ачулары чыга иде. Ветеранның Плас мәчетенең борынгы бинасын мөселманнарга кайтару турындагы дәгъваларына кайвакыт түрәләр мыскыл итәләр, кайвакыт ялган сүзләр белән еш кына Хакимовның танышларын да аңа каршы куйганнар. Сугыштан соң икенче көрәш алып барган ди ветеранның кызлары өстәлдәге кагазларны укып. Безнең мәчет эшли башлады, как только бирделәр ачышны, шул зданиянең әле буягы кибете хлебный иде. 1990 елда мәчет бинасы мөселманнарга тапшырылгач та, аны төзекләндерү эшләрен оештыру 70 яшьлек ветеран җаваплылыгында була. Мәчетне ремонтлауда ярдәм сорап оешмалар, авыллар буйлап йөрүе аның сәламәтлеген тагын да какшата. Әнинең поддержкасы белән яшәде әти. Вот. Әни безнең бик иде, ул якка тоже. Әтинең гел поддерживала бөтен инде, аның тәтәкләрендә. Намуслы, тәвәккәл, катгый да булды дип искә ала әтиләрен апалы сеңелләр. Туган телне яратырга, милләтне сакларга ветеран кызларын шулай тәрбияләгән. Өмер буена милләтегезне югатмагыз, телегезне югатмагыз, балаларны шулай итеп үстерегез дип гел шулай иттеләр. Барлык документларны, язмаларын өйрәнгәннән соң Роза апа хәзер әтисе турында китап язарга ниятли. Бу безнең балаларга, оныкларга кирәк ди Хакимовның кызлары. Һәм әлбәттә, аларның һәрберсе өчен бик кадерле әти йорты. Анда ветеран Хакимовның кече кызы Рәмзия яшәргә кайткан. Без шуңа рәхәтләнеп кайтабыз. Бу ясамада җыелышалар. Рәмзияна. Баса Рәмзия безне сыйдыра. Әтиләр шулай яшәде. Ләкин туганнар монда килде. Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Татарлар. Чиләбе өлкәсе, Плас шәһәре. Тапшыруыбызны Роберт Миңнуллин шигырь юллары белән төгәллибез. Асыл сүзләреңне туган телем биреп торчы миңа аз гына. Бөтенләйгә түгел, вакытлыча, тик җитәрлек гомер азагыма. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.